Адам баласы ул урысча әйткәнчә существо социальное, нарга сөйләшергә кирәк, ятмынарга кирәк сөйләшкә. Күбесе бит телевизорны ачып куя да, үзе эше белән шөгыльләнә, телевизор эшләп тора, кешеләр сөйләгән шикелле. Шуны әйтәсе килә, ул менә бик файдалы нәрсә. Җәйгә эссе көннәрендә бик сәер инде уша. Осторожно, возможен сход. Опа, бус анда юк микән? Ишеп килми микән бус? Менә аз гына үзгәртсәләр, ничек моторы тора икән, күрдегезме, менә нинди мотор йорт булып тора. Нәрсә әйткән бит, архитектура это застывшая музыка ди. Вот, күрдегезме менә. Мен инде шаяртып башта газетта шул 1 апрельгә бер нәрсә уйлап чыгарадыр, шунда яздым. Говорят, архитектура это застывшая музыка. Вот до чего довели времена застоя. Именно застывшая музыка во времена застоя. Менә бу Чаллының урамларын ашамады. Инде тар, шундай урам мәсәле. Кара, бездә күпчә проспектлар тар гына. Кемдер йоклап ята. Нью-Йорктан бар. Көн сайын 15 кешеме, күп булса 35 кеше карый. Кеше йөри шәһәрдән. Әйтәм, бер агач юк, бер нәрсә юк. Әже хатта теге племянницаның нинде кияү килде дә. Без монда йөргәник. Менә абый ди, ул абый ди нигәдер, абый сездә менә Чаллыда ди, агачлык ди, урманлык ди, бездә ди тар урамлар ди. Орынбурның үзәге бигрәк тә ди, анда ди агач та юк, бер нәрсә дә юк. Шуны да килә бездә, Аллаһка шөкер, киң. Бу нәрсә Әзрәк Усманов ашады. Шул түгел микән? Иншалла. Менә бер вакытта ничә ел элек шулай фото ясап аткан идем. Газеткәме базар турына яздым. Бер әби, вы не имеете права снимать. Әйтергә кирәк, вы в общественном месте находитесь вообще-то. Нью-Йоркта ким булмас, аларда бер нәрсә дә юк. Урамда карыйсың. Анда санда бер агач аптырадым, әйтәм, яздым хатта, инглиз теленә тәрҗемә итеп анда яздым. Яшелчәгез кая? Нәрсә яшелчә юк? Агачлар бар, юкмы әллә сездә дип. Бигрәк бер ни инде. Мен аны Нью-Йорк дип башта хыялланган идем, инде әйтәм, бик барасы да килми. Янтарные капли дигән. Кем базар белән кызыксына, рәхим итегез. Вот так. Это общественное место, имею право. Вы не дома у себя находитесь. По большому праву. По какому праву снимаете день? Это общественное место. Я там журналист. По какому праву? Халар арасына чыгаларда. Менә мин мәсәлән халар арасына чыксам, ул нинди гайбым була инде? Мине төшереп китәләр. Нәрсә инде? Менә Үзбекстанда китеп барасың. Инде Хуҗанга барган Үзбекстаннан без юлда саталар шундый кавыннар. Ну андагы кояшта пешкән кавын ул яхшы, бу ятып пешкән кавын. Алай бик тәмле булмый инде. Әйдәсем килә. Менә безнең Төстүбә, ягъни Солецк җанда бар колхозница дигән. Бик яхшы кавын инде. Кайтам мин монда ниләрне алмыйм инде, торпеда дигән. Шуны яратам. Недер килми, Казакстаннан килә кавыннар. Хатта карбызлар да Казакстаннан килә. Алар имеш су сибәме, үлән исе, үлән тәме килә. Үлән тәме килсә, ул инде су сипкән була. Менә мин вакытында авылда кайтып, вакытында бер казак егете инде шул үстерәдер. Кызыксынасың. Хатта мин элекке марҗа бер укытучыга барып чәй эчәргә кирдем, шунда бер кавын күтәреп кирдем. Аны соңдан ул кисмәде, мен әйтәм, кызыксынып утырдым да. Соңдан мен әйттеләр, ул ди үстергән ди су сибәннәргә, су сибә ди. Су сипкәч ул ни инде. Хатта мен әйтәсекләр, үлән тәме килә. Карбыз мәсәлән, ул карбыз ди Африкада үсә, гарәп илләрендә үсә. Анда яңгыр да булмый, беләсез ничек. Әгәр дә ул ди
Яңгыр булмаса ди, карбыз ди, тамырларын ди, җирнең төбенә ди, шулай җибәрә ди ул ди, карбыз ди, шулай суыра ди. Ниде шул, ягъни пустыня ягында беләсеңме ул ничек? Ул кажется ни була тагы. 14 метрга кадәр ди. Пирамид шулай ди. Әйтәсе килә, ул төнне салкын бит анда ул якларда. Төнне салкын. Шул салкын теге татарча ничек әйтергә? Раса. Раса була. Шул раса шуны аның инәләре бар яфрагында, шул аркылы суны шуны җыя икән төн сайын. Ул якта бит коры шул ягында ул төнне салкын була. Салкында ул ни урча әйтмеши раса оседает инде. Менә күрдегезме каян су алла карбызлар. Менә монда нарды уйнап утыралар кичә 3 ир кеше. Мин килдем дә инде төркчә сөйләшим дисә, төркләр дисәм, алар чөнки фонтанда мен әйтәм бер дусым яхшы гына бер яхшы кеше төрк малай бар, Орхан Явыз. Шуны әйткән бирок та кил, шунда димәй таба алмыйм аны. Шунасын килдем дә төркчә сөйләшәм, алар аңламый. Шунасын әйтәм, сез кем? Милләтегез ди? Алар без әрмән ди. Мен әйтәм. Yüzləri var, bu tarqa buла икән аларның yüzləri. Бүген китеп барам, һаман аларның бер шашлычнисы бар икән, шунда шулар. Әнә тигендә аларның рестораны булды. Мин вакытында Шаянда язып чыгарган идем. Али Рашид Карипович баш мөхәррир чакында. Әйтәм, Ереванның шәһәре уртасында мәсәлән татар рестораны башка не күз алдына китерә аласызмы? Әйтәм, мәсәлән Казан дигән, нәрсә дигән татар исемле. Аларның менә мәсәлән, мә карагыз әнә. Әнә Ереван дигән, нәрсә дигән, төрле Арарат дигән, бу Арарат дигән ресторан булган мәсәлән. Анысында әйттеләр, кичкенә балалар уйнап, нәрсәдер ут төрткәннәр имеш, нәрсәме булган. Хәзер якынрак килгәч күрсәтермен. Җиңги бәйләнгән әдисдә. Бездә сөйләшмәйләр, татарча. Үз телдә сөйләшмәйләр, урысча сөйләшәләр. Мен әйтәм, мин базарга барган идем, анда карасам, нинди базар аларда торды? Привоз. Анда әрмән хатыны телефонна кычкырып әрмәнчә сөйләшеп утыра. Бер яһуди хатыны. Яһудлар йөриләр, теге пейс дигән озын шундый чәчләре салбырап тора. Алар да үз телендә сөйләшә, ничекме? Әйтәм, нигә безгә ярамый инде? Өлгермәдем. Менә ул ресторан. Менә аны яңартканнармы? Янгыннан соң белмим. Әзрәк курксыннар булар, төшергән буларны. Алар шикләнәләр алар. Төшергән чакта куркалар алар. Монда шулай икән. Кунакка басты. Менә әйтәсе килә. Тагы бер җирдә бар. Оныттым инде кай җирдә. Бу да хатта грузиннар бетте бит, Россиядә чыгарып бетерделәр. Шунда 7нче бистәдә бар, 7нче комплекста ягъни. Тагы Хасан Туфан урамында бар, грузинский двор нәрсәме, әллә нәрсә. Алар тигендә янында бар армянский двор дигән. Алар күп, алар үз ризыкларын та, безнең татар халкыбыз мискенләнеп, әйтәм, ачуым килә. Хатта Екатеринбургта да кичкенә генә элек татарлар урыслар белән бергә ярышып Уралмаш бит нәрсән төзгәннәр белә. Татарлар. Аларны хатта кафеда, юк ресторанда алар 56%. Оренбургда бармы татар рестораны? Мәскәүдә дә имеш итәс килгәннәр татар ресторан. Анда ди халык йөрмиш, чөнки эшергә ярамый. Шунасын мин инде урысча әйтмешче, за что купил, зато продаю. Рөхсәт биргән имеш андагы бер имам. Ярый инде ди чаршау артында утырып эшергә ярый дигән, чөнки киресенчә әйтсә бер кеше йөрми анда. Менә кызык. Мондай бүтән шәһәрләрдә күптер, бездә менә мондай тоннель кызыклы нәрсә юк, сирәк эшри. Күрдегезме? Менә каменный джунгли. Каменный джунгли нәрсә дип әйтергә була инде. Менә каменный джунгли, менә карагыз, менә. Сбербанк вакытында мин сатып алган идем китайский юаньмы, шунысыларны тапшырдым инде. Барган идем, теге английский фунты алмыйлар. Инде ни шалтыратып посольствога дитке Мәскәүгә куркыткан идем. Алдылар ахырында. Шунысын акчасын кайтарып, урыс акчасы белән, рубль белән кайтарып бирделәр. Так, вакыты бетә моның роликның. Кызыксынсагыз та карарсыз инде. Иншалла безне